Не үшін Диана сені шундай оңайсыз хәлгә калдырганын бер ничек тә аңламыйм. Гомумән, яныңда булган шундай асыл егетне ничек күрмәскә мөмкин икәнен аңламыйм. Зәлия, безнең арага кысылма зинһар. Үзе ягына кара. Сиңа игътибар җитә дип уйлыйм. Әйе, җитә. Тик миңа синең игътибарың кирәк. Ә миңа синең игътибарың кирәк түгел. Гафу. Бүген бит тарихи икән, кастинг. Безнең тормышлар үзгәрергә мөмкин. Зәлия, булачак йолдыз белән свиданиягә ничек карыйсың? Бәйләнмәле. Ярты сәгатьтән көлияктә булмасаң, син утыра да, ята да алмаячаксың. Niye? Чөнки утырыр да, ятыр да урыннарың эт талагандай авыртачак. Тренер, мин билмәсәм буламы? Аягым. Бар, утыр. Бию мине куркыта? Гомумән, бию минем өчен түгел. Куркыткан әйберләрдән геллә качып йөреп булмый. Берәр качан куркуның йөзенә туры карага туры киләчәк. Берәр качан бит ул. Бер качан булмаса да мин каршы түгел. Күзең килмәсә, ишекләр ачык. Бар кит. Ә инде кастинг турында әйтеп торасы да юк. Синең шансларың юклыгы хәтта миңа да һәр чак синең яклы булган туганыңа да билгеле. Безгә яңа йөзләр, яңа талантлар, яңа формат кирәк. Ничә бәхәс тәкъдим итәм. Әгәр дә мин кастингны узсам, син алтын балык кебек минем эш теләкне башкарачаксың. Ә узмасаң? Булмаса, мин син теләкләреңне башкарачакмын. Ләкин алай булмаячак. Сөйләшсәк, Рэп куя аласыңмы? Easy. Тик татарча гына. Татарча яхшырак та. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you have my heart and soul in your hand. Watch you play it to the beat. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose and win, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Selam yolum yarattan, sina dashtim men tapqan. Kişer benim bağrım,
Біріншіден, кастингта қатнашқаныңыз үшін рахмет. Қатылайым сізні. Сіз кастингның бірінші турын ұздығыз. Ура! Әкелесі айдаламында түрлі берімдер башқарачақсыз. Әйту бұзғанымша, әлігі берімдер нәтижесі бойынша жеңуші белгіленешек. Бірінші берімні соңырақ иғлан етеміз. Бүгін ялайтығыз. Оңышлар сізге. Ура! Құтлым барыбызында. Ең мұхиме біздің компашкыз бөрі. Егойса, мен ұзып, сіз ұзамасағыз деп бір шылған едім. Ой, сен өзіңнен башқа тағын бір кіші турында бір шел аласың. Обижаешь. Қуанышлы хабарын нешік білгілеп етеміз? Ой, дәгіз біздің кафеда ең тәмілі пицца ашаймыз. О, давай. Зәлия, қызлар, біз қазір кафеға барамыз, біздің білен барасыңыз келмей ме? Келмей. Келмей? Келмей. Ник, әйдәгіз бір келіп кастинг ұзуын білгілеп етеміз. Біздің барасыбыз келмей. Менің барасы келе. Марат, Рифат, мен аласыз мұсың өзіңіз білен? Жоқ, алмайбыз. Исәнмісіз, Марат. İşlermişsiniz? Камиля Маратовна сізні күлиеті біздің қоғиделері білен тоныштырып кетерге сұрады. Біріншіден, парыларға соңларға ярамый. Екіншіден, міне сіздің дәріслер тізмесі. Үшіншіден, оқу йұртының планы. Мында қойдан енді аудитория орнашқаны белгіленген. Дүртіншіден, күлиеті біздің қоғиделері бойынша студентлар ақ қара киімнен ерге тиішлер. ұнытқанмын, ғафу. Ләкин күрүгіші көплері бұл қоғидеге бұйсынмайлар. Тек Камиля Маратовна сізге бір қоғидені де бұзырға ярамы дейді. Бешіншіден, ұныттым. Түп мәғлүмәтіні жеткірдім бұғай. Сұрауларыңыз болса, курсташларыңыздан сұрарсыз. Шулай итеп, 8 кешене сайлап алдылар. Аларның арасында мин дә бар. Как будто кто-то сомневался. Беренче биремне әлегә әйтмәделәр, тиздән әйтерләр дип ышанып калабыз. Минемчә, ул бию белән бәйле булыр. Сез ничек уйлыйсыз? Языгыз. Мила, сен біздің новинки турында бірәр нәрсе білесіңме? Каян белим инде мин аны? Соң сен бит біздің күлиятта главный нюхач. Әллә сиңа қызық түгелме аның монда ничек килеп эләгүе? Мәсәлән, миңа бик тә қызық. Ләкин миндә сиңа хас булган Шерлок Холмс талантлары юк шул. Шадым әле. Юк, конечно. Просто қызық. Аннары конкурентларны белергә кирәк. Теләсәң эзләп карый алам. Бик рәхмәтле булыр идем. Башлый ВКонтактедан. Фамилиясе ничек? Нешесің мұндай? Бісін үйғалтып? Марат новинки, раздевалкаларының қоя екенін көрсеттерге сұрады. Отстой. Марат, Болат. біз инкубатордан шыққан шыбилер кебек. Ай қаты бәрілме, ойлап қара. Барысы бір түрлі киінген кішілер арасында өз индивидуалігіңді юғалтмау, өзіне бір түрлі саңғат. Ғадатта мен Камиля Маратовнаның парыларынағына қорадан киінем. Қалған вақытта тілегенше ерім. Біз мектеп турында Дисней түсірген тупас сериалдағы кебек. Алайса, менің сериалның түп геройы. Күнеге шәксің. Ярый, давай, ұңышлар. Кеттік. Да. Тилебәлесі, ник жібердің? Бүгін жібер дедің бейт. Оқмақ. Саңа қалу сенің яшау рәуішімі? Менің яшау рәуішіме сенің қағылышың жоқ. Сенға түсірмәкші едім.
Мин кастингны уздым. Senin için şart, lekin бар күңелем белән түгел. Димәк, син минем эш теләгемне башкарырга тиеш булачаксың. Шуңа күрә миңа синең номер кирәк булачак. Яз. Рәхмәт, хәбәрләр көтеп кал. Егетләр, мин җитди карарга килдем. Без Зәлия белән бергә булачакбыз. Сен башың белән уйлап сөйлисеңме? Йөрәк сайраганда баш дәшми. Ул минем харизмага каршы тора алмаячак. Карап торырсыз. Біз қарарбыз да, ул сені қарарбысың. Карар, әйтте дейсез. Аннары Тямайның жырын жырлап берлек булмасын енді. Полюбил күңел сине, пожале, әзрәк мине. Почему хот я? Siz kaya yürüyorsunuz. Sizin arkadaş yılışına başta yanmıyoruz. Киләбез. Оқыйдыңыз? Әйдәгез, егетләр, тизрәк. Башлыйбыз. Исәнмесез? Беренче биремне ишетергә әзерме? Әзер. 4 кыз һәм 4 егет сайланып алынгач, беренче бирем дуэтлар белән бәйле. Һәм сез киләсе атнада комиссияга үзегезнең дуэт номерларыгызны тәкъдим итәргә тиешсез. Без Зәлия белән шундыйбыз. Нәрсә? Жырламыйсың белән? Юк, нәрсә сүз булмаган. Кем белән җырлыйсың? Мин белән жырлаган кеше табылган. Җырлый инде. Юк, жырламыйсың белән. Тынычланыгыз. Кем белән кем һәм нәрсә җырлыйсың? Үзегез хәл итәсез. Дуэтларга бүленгәч, миңа килеп исемлеккә язылыгыз. Ә инде минем ярдәмем кирәк булса, миңа мөрәҗәгать итә аласыз. Аңлашылдымы? Прикольно бирмиме? Данияр белән Диана бергә җырлыйсы билгеле инде. Булат, син кем белән җырлыйсың? Һәм мин Зәлияне чакырмакчы идем. Шагыйрәм инде, альбомны чакырам. Миңа Зәлияне ничек үгетләргә икән? Хаким. Нәрсә кирәк? Теләкләреңне шыңга ашырыр вакыт җитте. Мин хәзер синең яныңа киләм һәм син дусларыңа кастингта минем белән чыгыш ясауны игълан итәчәксең. Нәрсә? Спор дороже денег. Өстәвенә безнең бәхәс турында беркем дә белергә тиеш түгел. Минем белән чыгыш ясау синең үз теләгең булып тоелырга тиеш. Нәрсә булды? Сәлам. Синемада көткән кеше юк, юлыңда бул. Диана сезгә сөйләмәде күрәсең. Әлбәттә сөйләмәдем. Нәрсә сөйләмәдең, Диана? Костюмның киләсе турында без Марат белән бергә чыгыш ясаячакбыз. Бәлки соңра итәсең калгандыр. Безгә сөйләшергә кирәк. Кил монда. Әле без репертуарны сайламадык. Синең завещание язганың бармы? Юк, нигә ул миңа? Язып куй, тиздән мин сине үтерәм. Ясыл ясыйбыз. Юк. Ярар, мин тренировкага, репетиция вакытларын WhatsApp-та язып җибәрмен. Аяк кулларың сызлап катсын. Мин бер нәрсә дә аңламадым. Бу нәрсә дигән сүз? Сез мине аңларсыз дип уйлыйм. Біз аңласын дисәң, аңлат башта. Марат бит ул новенький. Коллективта аңа үзләшергә кирәк. Өстәвенә кастинг. Шуңа күрә ярдәм кирәк дип уйладым. Ә башта безнең белән киңәшләшергә кирәк дип син уйламадыңмы? Мондай бер сиңа хас түгел. Все нормально? Әйе. Kızlar! İşittiniz Şok, контент. Нәрсә булды? Диана киләсе турда кем белән җырлаганын беләсезме? Әлбәттә, Данияр белән. Бу беркем өчен дә сер түгел. Юк, ул новенький Марат белән җырлаячак, прикиньте. Шын? Каян белдең? Булат белән Даниярны сөйләшкән иштем. Даниярның вообще кайфы юк иде. Вот это поворот, да? Моның турында хәзер язып чыгарга кирәк. Даниярны кайда күрдең? Алар хореография залында иделәр.
Selam. Сәлем. Соңғы яңалыкларны белдем. Бик кызганыч. Бу бит сезнең дуслыгыгызга хыянат итү дигән сүз. Әле шундый мөһим кастинг алдыннан. Гәрчә мин сине кисәткән идем. Болай да бөтен кеше көлеп йөри иде. Хәзер ул сине бөтенләй бетереп атты. Шәхсән мин алай бер кайчан да эшләмәс идем. Нәрсә кирәк сиңа әле? Бер нәрсә дә кирәк түгел. Просто мондый авыр вакытта поддержка кирәк булырдыр дип уйлаган идем. Мин сиңа берәр ничек булыша аламмы? Киләсе турда минем белән җырлыйсың килмәйме?